Исәнмесез, ТНВ эфирын адымлар тапшыруы дәвам итә. Студияда Сәрия Хабибуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Тормышны икегә бүлгән фаҗига эзеннән әтиянинең гомерлек ярасы һәм гомерлеккә иректән мәхрүм итү. Үз мәктәбебезне тәмамлап чыгып киткән укучы ничек итеп шушы эшне эшли алды? Күңел дә ышанмый, берничә йөрәк тә ышанмый. Машина ватык, сулык юк. Урамнары белән яналар. Нигә Татарстан авыллары янгын белән көрәшкә әзер түгел? Водитель узып китте, ябрәрсе узып китте, төпчек ташлады, төпчек төште, ут капты, китте. Туктата алмыйбыз без аны. Татарстанда рейс селәүсеннәр 1 елда 25% арткан. Кешеләргә куркынычмы, әллә башка җәнлекләрне юк итәчәкләрме? Кешегә ташланганы мин ишеткән юк. Но куркыткан бар, кешене куркыткан бар, шундый хәбәрләр килә. Елга бер генә тапкыр мөселманнар зур ифтарга җыела. Урыны үзгәрә, асылы элеккечә кала. Республика күләм ифтары бит инде зур бер бәйрәм, без аны ел дәвамында көтеп алабыз. Быел шулай туры килде, мөселманнар да, православие дине тарафдарлары да бер үк вакытта ураза тотты. Бәйрәмнәре дә бер үк айга туры килде. Киләсе җомгада уразага итеп, иртәгә Пасха билгеләп үтелә. Бүген республика рәисе Татарстан халкын әлеге бәйрәмнәр белән котлады һәм мәчет чиркәүләрдә халыкның иминлеген тәэмин итү бурычын куйды. Обращаюсь ко всем нашим православным, поздравляю их с Пасхой, нашим братьям мусульманам с наступающим Ураза байрам. Аплодисменты, коллеги. Бу минутларда Казанда республика ифтары бара. Быел 11-нче тапкыр 11 мең кеше өчен оештырылды. Күптәнге традиция буенча анда Татарстан җитәкчелеге катнаша. Узган ел мөфти Камил хәзрәт Самигуллин әйткән иде: кеше футбол карарга теләсә, стадионга бара да җанатарлар белән бергәләп карый. Яраткан җырчысын тыңларга теләсә, концертка килә. Мөселманнар да шулай бер-берсен күреп аралашу өчен алар ифтарга йөри диде ул. Республика ифтары шулай ел сайын мөселманнарны, милләттәшләребезне күрештерә торган зур мәҗлес ул. Моннан тыш рухи яктан байыта торган чара. Монда төрле елны төрле мәдәни программа әзерләнә. Шулай ук бу хәйриячелек күренеше дә. Алия Хәйретдинова Казан Экспога авыз ачарга баручыларга кушылды. Казан Экспо Татарстандагы иң зур һәм дәрәҗәле чараларны уздыра торган урын. Быел монда 11-нче тапкыр республика ифтары оештыралар. 11 мең кеше чакырылган. Зур чарага әзерлек инде бер атна дәвам итә. Элек мөселманнар павильон ягында гына очрашсалар, быел алар өчен махсус программа Илһам Шакиров исемендәге концертлар залында да каралган. Менә карагыз, кунаклар өчен 1800 өстәл әзерләп куйганнар. 20 мең квадрат метрдан артык өр-яңа келәм, 3 километр узынлыктагы эскәтер сатып алган. Зур эшне башкарып чыгарга 600 волонтер ярдәм итә. Кунакларны көтәбез, шундый зур мәҗлес. Хәйрия Халитова республика ифтарын әзерләүдә 5-нче тапкыр катнаша. Быел мәҗлес туган көненә үк туры килгән. Туган көн булса да, өйдә кала алмадым, булышырга теләдем. Көтеп алдык шул зур бәйрәмне. Мин инде теге елда монда булган идем. Миңа бик ошады, шуңа күрә менә быел да килергә булдым. Мин әнием белән килдем. Мин яратам үземнең Татарстанымны, и шуның өчен рәхәтләнеп, синеп шушы бәйрәмгә булышырга дип килдем. Төмәннән килгән, Мәскәүдән килгән волонтерларыбыз бар. Алар бит инде Аллаһның ризалыгын өмет итеп, шул кадәр кеше ашатам дип килә. Волонтерлар табын кырганда кунаклар ашка җыйнагына иде әле. Кешене язмышы һәм ошысы ризыгы йөртә диләр. Без хәзер Казанның тимер юл вокзалында, Казан Экспода кунаклар көтсәләр, монда ифтарга баручылар җыела. Аларның һәрберсендә милләт өчен горурлык, ватанны ярату һәм бердәмлек хисе били. Исәнмесез? Исәнмесез. Кайсы яклардан буласыз? Без Казаннан булабыз. Ифтарга юл тотасыз. Ифтарга юл тотабыз. Ел сайын шушы ифтарларга йөрибез. Әлхәмдүлилләх. Гурланып бара менә хәзер туганнар белән, дуслар белән үзем университетта укыйм, шулда классташларны күрергә. Бөтен мөселман дөньясы өчен бу зур мәҗлес. Быелгы программаны караган идек. Анда әле тагын спектакль дә бар. Республика ифтарының үз йөзе, үз тарихы бар. Татарстанда җәмәгать белән бергә җыелып авыз ачу гадәте 2011 елда башланып китте. Ул вакытта Казанның 1000 еллык мәйданына 1000нән артык мөселман килде. 2014тә республика күләм ифтар яңа мәйданга күчте. Беренче тапкыр Казан аренага 3000 кеше җыелса,
3 ел дегенде булсан 10 меңнән артып китте. 2017 елда зур ифтар Казанның теннис академиясында узды. Соңгы 3 елда ураза тотучыларны оештыручылар Казан Экспога дашы. Республика ифтарының матур үзенчәлеге монда хәләл азык-төлек тәкъдим итәләр. Менә монда күз салыйк әле. Шәкшәге дә бар, җиләк җимеше дә бар, суы да бар. Бу инде әлбәттә авыз ачканда кирәк булачак. Хатын-кызлар өчен дә эшләнмәләр тәкъдим итәләр. Милли бизәклеләре аеруча күп. Без менә шундый сайлап алдык. Халкыбызга бик ошады. Чөнки монда эшмәкәрләр җыела һәм ифтарларга инде күчтәнешкә кунакка барганда без нәрсәдә булса алып барабыз. Һәм менә шушында хәләл маркетта сез үзегезгә теләгән товарларны ала аласыз инде. Ихлас күңелдән киләләр, исәнләшәләр, менә карыйлар, выставка, күргәзмәләр оештырганнар матур иттереп. Бик күңелле. Бердәмләшәбез, барыбыз бергә җыелышабыз, аралашабыз. Шуңа күрә күңел дә күтәрелеп китә. Республика ифтары гөрли, монда дөрестән дә бәйрәм рухы, шуны әйтеп китергә кирәк. Быел ифтар милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышланган. Шуңа күрә программада спектакль дә бар. Дәрвиш спектакле татар ир-атларының, татар имамнарының язмышларын чагылдыра. Салих һәм Салиха исемнәре дә бер, чырайлары да ошаган, сөйләүләре дә охшаш. Эчтәлеген беләбез, менә ничек килеп чыкканын бик кызыклы була микән дип, менә шуны карарга теләк. Безнең милләт динне дә булырга тиеш. Шул ук вакытта аның мәгърифәте дә көчле булырга тиеш. Һәм шул ук вакытта аның язган әсәрләре дә, әдәбияты дә көчле булырга тиеш. Шул вакытта гына халык бер бөтен булып җир шарына үзен күрсәтә ала. Әгәр син бер адым ясыйсың икән, Худайга таба, ул сиңа таба 2 адым ясый. Син тизләнәсең икән, ул сиңа таба йөгерә башлый. Но беренче адымны син ясарга тиеш. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов үзенең улы белән килгән Казан мэры Илсур Метшинда монда. Рөстәм Миңнеханов ифтарга түбәтәйдән милли костюмнарын киеп килгән. Менә ул кунаклар белән аралаша. Шул вакытта залга азан тавышы яңгырый. Ул мөселманнарны ахшам намазына чакыра. Намаздан соң кунаклар ифтар залына уза. Елдагыча өстәл мулдан әзерләнә. Пылау өчен 2 тонна ит, 1 тонна диге китерелә. Өстәлләргә 11 мең эш пешмак, ярты тонна конфет, тоннага якын җиләк җимеш куелган. Рамазан ризыктан тыелып торудан бигрәк рухи чистарыну, изге гамәлләр ае. Бер залда күмәк укылган намаз иманны ныгыта, кешеләрне бер-беренә якынайта ди ифтарда катнашучылар. Алия Хайретдинова, Роман Фенин, Адымнар. Бу атнада Татарстан югары судында елның төп хөкем карары исеменә дәгъва кылырлык эш тәмамланды. 2 ел элек Казандагы 175-нче гимназия кирип коточкыч атыш оештырган Илназ Галәвиевны суд гомерлеккә колонияга җибәрде. Ул бер юлы берничә матдә буенча гаепләнде. 2 һәм аннан күбрәк кешене үтерү, законсыз рәвештә шартлаткыч матдәләр ясау, аларны саклау һәм үзе белән йөртү, чит милеккә махсус зыян салу. Барысы буенча да гаебе расланды. Бу фаҗигада 7 укучы, 2 укытучының гомере өзелде. Әти-әниләре, якыннары йөрәгендә мәңге төзәлмәс яра саркый. Тагын йөзләгән кешенең язмышын 11 май 2-гә бүлде. Фаҗигага кадәр һәм аннан соңгы тормыш Гөлназ Сайфетдинова репортажында. Бу вакыйгалар кичә генә булган кебек, әлдә күз алдында бөтен балалар, бөтен укытучыларыбыз. Зариповлар 2021 елгы фаҗигада уллары Әмирне югалта. 8-нче сыйныф укучысы була ул. 14 яшендә гомере өзелә. 2 ел шушы авыр хәсрәт белән яшиләр. Класстан 3 әмир дә халак булдылар. Бүгенгедәй күз алдымда аның каядыр киткәнгә кебек. Мәңгегә югалтканны аңлап бетереп булмый. Фотога төшергә яратмады, сурәтләре аз иде дигән исе. Алина Зарипова үзе дә 175-нче гимназиядә татар теле укытучысы. Фаҗига көнне эштә була. Шартлау тавышы яңгырагач, сыйныфын бикләп куя, укучыларын тынычландырырга тырыша. Улы Әмир укыган күрше кабинетка җинаятьче керә. Үз мәктәбебезне тәмамлап чыгып киткән укучы ничек итеп шушы эшне эшли алды? Күңел дә ышанмый, берничек йөрәк тә ышанмый. Бик авыр. Миңа күп кеше сорый, син ничек ул мәктәптә эшли аласың, син бүгенге көндә ничек шунда кала алдың диләр. Мин аны хәтта үзем дә аңламыйм. Беренче минем фикерем, бала үлгәнне белгәннән соң, юк, мин бу мәктәпне аяк татлап кера алмыйм башка дип уйладым. Бу хәлләр булай да онытылырлык түгел, суд барышында күңелләре кабат актарыла. Ел ярым барган тикшерүдән соң узган елның ноябрендә Галәвиев эше мәхкәмәдә карала башлады. Материаллар 300 томнан артык. Галәвиев 2 һәм аннан да күбрәк кешене үтерү, законсыз рәвештә шартлаткыч матдәләр ясау, аларны саклау һәм үзе белән йөртү, чит милеккә махсус зыян салу матдәләре буенча гаепләнде. Кыен.
Bir отырышта балаларынан нендей яралардан өлгенліктерін ағылаш айттылар. Мені анысынан да қиын отырыш болмады меніңше. Мулла Нур Мустафин судта ең біріншілерден болып көрсетме берушілерден, жинаятчы юлына да бірінші болып олышырый. Гимназияда хужалық ішлері үшін жауаплы кіші була. Атқаннан соң башы қоты яралана. Ашығыш рәвіште Мәскәуге көшірілген пациентларның бірсі олыйды. Анда Мулла Нур абый 2 айда оланды. Үліктен етелі бетінде. До и после еші башады көбісі. Балаларын ұйғатқана, тиенілерге дайынды балаларын қынайта біле тұрған түгел. Bütün bulgan өкінулерін біз бүгін yüzünde көрдік енді. Ол башқа отырышлар вақытында капюшонның башына кейіп, бізге өзін көрсетмеше жақты отырға тырышты енді. Мен ол малайын етірген мүмкін қазір кешірдім де енді деп. Кешірдім енді мағынада, мен аны кешірмешен ішет алам. Аны Құдай өзі жаза берешек. 9 кішінің ғымырын үзді, 139-ның сәлемәтлігіне жидді зиян келі, 667 зиян көріші. Шуларының бірсі Наил Сәғдиев. Ол күнні аның 3 баласы мәктепте болған. 8-ші сыйныфтағы олының сәлемәтлігіне зор зиян келі. Еда бұтилы тұрында бек сөйләшірге тырышмайбыз, балаларына еске түсірге енді. Подробностьларына, детальларына еске түсірге тырышмайбыз. 5 ай давамында 50 суд отырышы болды. Жиненің қотлаулылығын аның балалар білән бәйлі болуын есепке алып, ішіні қарауының өзінчәліклері бар иде. Зиян көршілер көбісі балалар, алар суд отырышына келмәділер. Шынки 11 май күнні бек қаты алар стресс кешірділер, қорықтылар. Хәм Илназ Галевиевна аларның көрәсілері келмәді. Шуан көрі аларның әтиянилері біздің судқа мәржағайт еттілер. Аларның показанияларын, көрсәтмәләрін аглашат етірген. Суд бәхәсләрендә республика прокуроры Илдус Нәфиқов өзі қатнашты. Ул Илназ Галәвиевны гомерлеккә иргеннән мәхрүм итүне сорады. Иң катгый җәза башта 5 елга төрмәгә утыртырга, калган вакытын махсус режимдагы колониягә күчерергә тәкъдим итте. Дерзкая, жестокая, из ряда вон выходящая. Бу бик кырыс, башка сыймаслык, тетрәндергеч җинаят. Җәзаның иң кырысын тәкъдим иттек, чөнки гаделлек булырга тиеш. Моны зыян күрүчләрдә көтте, гаепләнүче үзе дә аңа лаек. Тикшерү барышында аның нинди кеше икән ачыктан-ачык күренде. Ул Аллаһтан баш тартып, барлык әхлак нормаларын сызып ташлап, әтиянесен өйдән куып чыгарган, күпме кешенең гомерен үзгән бәндә. Без аңа башка җәза була алмый дигән фикергә килдек. Галәвиев соңгы сүзендә дәүләт гаепләүчесе сораган җәзадан 5 ел төрмә вакытын алуны сорый. Барлык зыян күрүчеләрдән гафу үтенәм, бернинди сүзләр дә, акча да үлгән кешеләрне кайтара, инвалидларны сәламәтләндерә алмый. Мин барлык түләүләрне капларга тырышачакмын. Колониядә эшләү белән генә шикләнмичә, китап язарга тырышып карыйм. Шулай түли алырмын. Карап торган бердән-бер балабызны югалттык. Аның гафу үтенүеннән безнең бала кайтмый бит. Акча да сорамадык, безгә кирәкми, аның акчасы да ничек җәзалап үтерде. Алар аның күзенә карап жаттылар, ул аларга атты. Ничек жестокий булган безнең балалар белә. Аңа да шулай булсын дим. Шушы минем кызымның бүлмәсе. Менә соңгы фоткалар. Бу инде бөтен җирдә шуны төшереп куялар. Ул вообще төшерергә яратмады. Монда ничектер с удовольствием төште фоткага вообще. Как әйтәмеш сизгәннәр алар. Зөлфиянең бүлмәсе бу, шәхси әйберләре, фотоаппараты, кыз фотога төшерергә яраткан, мәктәпкә һәр көн рәсем ясарга блокнот алып барган, кичкенәдән көндәлек тутырган. Дөньяниклар бөтенесе укып чыкмам. Шушында язган. Мин Аллага ышанмыйм, но ышанырга телим. Без үлгәч, безне анда кемдә булса көтәм икән дип язып куйган шунда. Курган зиратына бу язда 3-нче килүе Фердин апаның. Зөлфиянең кабере сыйныфташы Әмирнеке белән янәшә. Кире кайтарып булмый безнең балаларыбызны. Жыл узган сайын безгә миңа авыррак. Мәктәп ишек алдындагы хәтер бакчасында исемләп утыртылган агачлар бөреләнеп килә. Фаҗига узып 2 елдан соң хөкем карары чыгарылды. Аны укыр өчен судьяга нибары 20 минут вакыт җитте. Галәвиев балаларны һәм укытучыларны 10 минутта атып чыга. Ул бу атнада гомерлеккә иргеннән мәхрүм ителде. Салган ярасы да гомерлек. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Рәмзил Гарипов, Адамнар.
Душанбеден Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелә. Рәсми рәвештә ул 17 апрельдән башланса да, гадәттән тыш хәлләр министрлыгында инде бүген үк учак якмаска киңәш итәләр. Чөнки вакыты шундый, бер тамчы яңгыр яуганы юк, корылык, җил көчле. Статистика күрсәткәнчә, Татарстанда коры үләннән, чүп-чардан чыккан янгыннарның күп өлеше апрель-майга туры килә. Бер юлы 4 йортны көлгә әйләндергән фаҗига бу атнада Актанышта булды. Республика буенча янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү шартларын тикшерә башлагач, бик күп хилафлыклар табыла. Аларны хәтта хөкүмәт комиссиясендә карадылар. 24 районда таләпләрнең үтәлмәүе билгеле булды. 12 авылда сулыклар юк, ут чыкса кычкырып яначаклар. Дәүләт алып биргән машиналар 4-5 ел ремонтлана икән. Кемнеңдер үз вәкаләтләрен тиешенчә үтәмәве яки эшкә салкын каравы кеше гомере бәхәсенә торырга мөмкин. Янгын куркынычсызлыгы өчен кем җаваплы дигән сорауга коткаручылар бер тавыштан һәркем дип җавап бирә. Яшел үзәннең Асинова бистәсе. Бу урамда менә шушындый ачыклык халык шүп туплый. Бу атнада шушы урында янгын чыккан. Шәршәмбе көнне баштан шүп янган, аннан соң коры үрәннәргә таралган. Һәм янгын сөндерүчеләрне чакырып кына туктата алганнар. Бәлә аяк астында диләр. Менә бу хәлдә шуны күрсәтә. Кичкенә генә ышкын да хәзерге чорда әллә нинди зур фаҗигаләргә китергә мөмкин. Безне дә куркыта инде, андый хәлләр була, күрмәсен бүтән. Гөлсинә Пагарипова Асиновада яши. Шүплек бер бәлә булса, коры үлән икенчесе. Алар урамның теге учыннан алып монда кадәр бер полоса булып үсеп утыралар. Моңарчы бу урында халык бәрәңге утырткан. Хәзер бакчалар беткәч, шүп үләне генә калган. Әлбәттә, без моны җыештырырга тырышабыз инде. Күпме булдыралабыз, монда бит инде күбесе олы кешеләр яшиләр. Теге җиренә җиткереп җыештыра алмыйбыз. Ну, куркыныч инде. Мондый урыннар янгын сөндерүчеләргә тынгы бирми, алар халыкка аңлата. Эленә тирәне шүпләргә түгел, шүптән арындырырга кирәк. Бүгенге көндә бит күп кенә янгыннар чыгу, ни өчен чыга, алар чыгалар шул типчек аркасында. Водитель узып китте, ябрәрсе узып китте, типчек ташлады, типчек төште, ут капты, китте. Туктата алмыйбыз без аны. Күреп торасыз, менә әлдә без менә яшәп торган вакытта, күрәсез бит нинди җил. Бу бит инде кытышкыч хәл. Шушында бер ышкын чыгуы гына җитә. Андый мисаллар бу атнада республикада күп булды. Дүшәмбе Актанышның Буазкүл авылында бер юлы 4 йорт янды. Җомга көнне шушы ук районда Пуща авылында зираттагы өмәдән соң ут йортка күчте. Менә шундый хәлләр инде. Быел республика буенча коры үләннән чыккан янгыннар саны 400-гә җитте. Бу барлык янгыннарның 3тән бире. Ә иң зур табигый янгыннар Түбән Кама шәһәре, Зәй, Әлмәт, Алабуга районнарында теркәлгән. Сәбәпләрен бу атнада хөкүмәт йортында гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышында сөйләштеләр. Монда беренче чиратта битарафлык күзгә ташлана. Коры үләнне җыештырмау, сусыз авыллар, янгын сөндерү техникасының төзек булмавы. 90% всех техногенных аварий Техноген аварияләрнең 90% кеше гайбы белән килеп чыга. Үлән үзеннән үзе яна башлаган очракта да тикшереп карыйбыз, кемдер шеше атып калдырган була. Ул кояшта кызган, җылынган да шуннан башланган. Әле бу үзләре үләнгә ут төртүчеләрдән тыш. Нәтиҗәсе күз алдында. Аннары булышык дип хат яза башлыйсыз. Бу хәлгә китереп җиткермәс өчен һәр кешегә аңлатырга кирәк. Авыл җирлеге башлыклары һәркем белән сөйләшергә, кисәтергә тиеш. Менә Сарман районының Түбән Ләшәү авылы, монда 92 хуҗалык бар. Даими яшәүчеләре 60-лап, калганнары җәй көне генә кайта. Бу авыл гадәттән тыш хәлләр министрлыгының кара исемлегенә кергән. Андый-мондый хәл була калса, монда янгын сөндерүчеләр өчен су чыганагы юк. Без барып күрдек, монда су башнясы, гидрантлар да юк. Һәр йортка су шәхси скважина буенча килә. Бар өмет авыл уртасындагы зур савытка. Безнең авылның уртасында менә җәйге чорда 5 куплы ёмкость куелган су тутырып куябыз. Авылның башында гына нефтеловушка бар, машиналарга су сортып алу мөмкинлеге бар. И үзебезнең авыл җирле тракторный ёмкость бар, ёмкость 3 куплы, аңа мотопомпа урнаштырылган. Андый-мондый куркынычсыз булса, бүтән мөмкинлекләр дә бар алайсыз. Ул пожар булса, водоисточник булган очракта да куркыныч инде, Алла сакласын. Но безнең һәрбер кешедә куе казытылган, һәрбер кешенең ихатасында су бар. Коткаручылар сусыз авыллар, ягъни янгын сөндерүчеләрне чакырткан очракта да су алу мөмкинлеге булмаган авыллар исемлеген төзегән. Анда 13 авыл кергән. 10 тонна булса да суларыбыз алып килсәк тә, ул безнең насосларга чыдаса, әйтик, җитсә, буквально 2-5 минутка җитә. Анысы безнең суыбыз бетә. Без анысын дополнительно су эзләргә тиеш бит. Шуңа күрә күп кенә авыл тирәләрендә хәзерге әйтик, поселокларда җыелма су юк, күлләр аз. Күлләрен бетерәләр нишләптер. Югары Ослан районының Мулланур Вахитов авылы. Бу авылда гадәттән тыш хәлләр министрлыгы исемлегендә. Монда ирекле янгын сөндерү отряды бар. Дәүләттән бирелгән янгын сөндерү машинасы 6 елдан артык ремонтта дип исәпләнә. Баксаң, ул күрше авылның янгын сөндерү отрядына тапшырылган икән. Без аны
Октябрьский поселение бердік. Оланда шли, нормально, бітін районына почти поддерживать. Шолғана 18 жылда бергеннен берлі, мен келгеннен берлі ремонтта болғаны жоқ. Машинаға қату шли. Білмеймін, сөйден бергендерден сым екілі. Ауыл ортасына узган елгана су гидранты қойғаннар. Мұнда буа да бар. Ауыл урамнарын, йортларының тирәюнен махсус режимға деп чистартканнар. Буш, ташландык йортлар юк дейлер. Урманга тирәлебек тұрғанға халыкның иминлек кагыйдәләрен үтәүе кирәк. Яңа куркынычсызлыгын ничек саклыйсыз? Яңа куркынычсыз саклар өчен илҗанда кырып сән булмаска тиеш. Дөньяда бер төрле кешеләр бар. Менә мин карыйта була күрә урман буйларын бит яйкыны 2 мәртәбә чабам. Әбәтрәп сәнне ялып кайтам, начаррак инде. Шунда машинага җибәрәм дип, теге машина киләм безнең монда районда. Ну, система була кирәк инде. Бүген 24 район янгын куркынычсызлыгы режимына тулысынча әзер түгел әле. Шул исәптән Яшел Үзәндә. Бүген көндә Зинодольский районы да миналаштырылган полосалар яңартылып бетмәгән. Һәм янгын вакытында ала торган кырылмалар киләнеп бетмәгән. Шуңа күрә безнең район ул спискка кертелгән. Янгын куркынычсызлыгы мәсьәләсе һәркемнең шәхси җаваплылыгында. Киләсе атнадан башлап 10 майга кадәр махсус режим кертелә. Мондый һава торышы торганда ут белән уйнамау хәерле. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Ирек Хабибуллин, Игорь Романов, Адымнар. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышыбызга юморлы караш кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сафаровка тапшырыйк. Исәнмесез. Түрә һәм депутатларның репутациясын фотошоп кына харап итәчәк. Черномырдин әйтмешли, бер дә булганы юк иде, һәм менә тагын шул ук хәл. Дзержинск шәһәре думасы депутаты халык белән очрашуга кыйммәтле итальян брендлы киемнән килгән. Фотога төшкәннәр. Шушы сүрәтне депутат үз сәхифәсенә элеп куя. Ә дума сайтына язусыз фотоны куялар. Депутат та тиз генә язусызга алыштыра. Соңыннан бу гамәлне аңлатырга тырышалар. Реклама булмасын, шуңа сөрткәннәр. Тик киресенчә артыгы белән булды реклама. Кием фирмасына да, депутатка да. Легким движением руки брюки превращаются... простите, маленькая техническая неувязка. Бурятиядә айрылышып булмый. Чөнки ЗАГСта тиешле бланклар беткән. Әйе, шулай да була. Йөрмәгез монда характерларыбыз туры килмәде дип башка тырып, бланкларыбыз юк безнең. 2 атнадан килегез. И вообще, дуслашыгыз әйдә. Кагаз булай да дефицит. Айрылмагыз, айрылмагыз дип күпме җыр иҗат ителгән. Баксан гаиләне саклап калу өчен җыр да артык, психологлар да кирәкми икән. Бары тик бланкларга кытлык кына булдырасы. Менә ныклы гаиләнең нигезе. Ты гвоздь можешь самостоятельно вбить? Ну вот представьте, Виктор Павлович взял бы да и вбил гвоздь, куда он хочет. Как это вбил? Я бы ему вбила. Бу хәл Казанда булган дип яза бер телеграм-канал. Башкаларның бер заводына практикантлар җибәрәләр. Алар проходнойга килеп, кадрлар бүлегенә шалтыратырга тиеш була. Тик егетләр музейга куярлык менә шушындай телефон аппаратын күреп, каушап калган. Шалтырата алмаганнар. Айфондагы сыман свайп та ясап булмый, тимәләре дә басылмый моның. Нинди гаджет бу? А мне студентов навязали! Практикантов! Учу вот! Әлеге практикантлар заводта нинди зур эшләр башкара алгандыр, анысы билгесез. Җитештерү цехларында аларны мондый борынгы аппаратлар түгел, заманча дисплейлы җиһазлар һәм нейрошелтәрләр идарә итә торган станоклар каршы алгандыр дип ышанып калыйк. Какой кран? Чтоб поливать. Чтоб поливать. ПК! Поливочный кран! Татарстанның табигать дөньясында яңалык бар. Бездә силәүсеннәрнең, рейсларның саны арта. Аларны күргән республика халкы фото-видеоларны интернетка ешрак куя башлады. Биология байлыклары буенча дәүләт комитетында бу мәгълүматны раслыйлар. Хәзер бездә силәүсеннәрнең саны 100-гә җиткән. Узган ел белән чагыштырганда 20-гә артканнар. 2022-дә 81 булалар. Белгечләр моны зур сандый, әмма әлегә нормадан артык түгелләр. Силәүсен безнең яклардагы пси-сыманнарның бердән-бер вәкиле, озак еллар ул Татарстанда сирәк җанвар булып саналган, республиканың иң беренче басылып чыккан Кызыл китабына да кертелгән була. Аннан соң чыккан китапларга инде кертмиләр. 2025 елда Кызыл китапны яңадан бастырачаклар. Хәзер галимнәр анда силәүсеннәрне кертергәме, юкмы икәнен хәл итә. Чөнки аларның саны арту бу җанварга куркыныч янамый дигән сүз түгел икән әле. Илгиз Шәкүров репортажын карыйк. Рейс Карадаган сабан тыгын җирендә. Бездә рейс юк дип әйткәннәр иде. Барлыкка килгән.
Март ахырында интернетта таралган язма бу. Урман читендәге аланда селәүсен йөри. Видеоны төшерүче моны Балташ районының Карадуган авылында ди. Шушы рейс үтеп киткән җирдән басып торабыз. Бу инде Карадуган авыл җирлегенең Сабанты үтә торган җире инде. Авыл җирлеге башлыгы видеоны карау белән шушы урынга килә. Видеода күргәч шалтыратып сораучылар булды, шуннан да бармы ул дип. Мен инде теге үзем күрмәгәч әйтә алмыйм. Менә мин 13 елдан бирле эшлим бу җирлек башлыгы булып. Мондый ишарат күренгәне юк әле, бу беренче тапкыр. Аның каравы Балташның башка авылларында селәүсенне ешрак очраталар. Менә бу фотоны янәсе Субаш авылында төшергәннәр. Монсы Арборда дигән фораз бар. Селәүсен Ушмада да йөргән диләр. Балташ районының бер ягында Мари-Эл республикасы, икенчесендә Киров өлкәсе. Менә шушы агачлар бара-бара Мари-Эл урманнарына барып тоташа. Кайбер фикерләр буенча селәүсеннәр бирегә шул яклардан килгән булырга мөмкин. Бу җәнлекләрне Мари-Элда шулай ук бик еш очраталар. Февральдә җанвар төнлә Казан читендәге Осиново бистәсендәге балалар бакчасына кергән иде. Мартта Лениногорский нефтчеләре аны кырда күрделәр. Гаиләләре белән йөргән очраклар да бар. Әтнәдә селәүсеннәр тирес чукырына төшкән иде. Мен уйлавымча, булар анда печән басуыннан шул куяннар куып килгәннәр булар. Куяннар куып төшкәннәр инде аларында. Ахут ситеп, алар үзләре генә төшмәсләр иде тик торганда гына. Бу хәл турында беренче булып Әтнәдән Раул Хадиев һәм Илдар Вәлиуллин ишетәләр. Селәүсеннәрне коткару өчен ул чакта аерым бер операция оештырырга туры килә. Алар чыгарга азапланалар, ничә көн анда ятканнардыр инде алар. Бик куркып беткәннәр иде. Шунда специалистларга уйлаштык та 6 метрлы такталар алып килдек, шуларны бергә кушып, карга кадәр суздык та. Үзләре генә чыгармы дип карап тордык, чыгара курыктылар. Шуннан атларыннан әкренләп куып җибәргәннән соң шул тактадан менеп киттеләр дә, ашыт ягына таба заказчикка кирип киттеләр. Татарстанда селәүсеннәр үрчиме, әллә бу җәнлекләрне кешеләргә күренеп йөрергә мәҗбүр иткән башка сәбәп бармы? Республиканың дәүләт комитетында соннары арта диләр. Алар ел саен кыргый хайваннарның исәбен ала. Соңгы 5 ел эчендә селәүсеннәрнең саны гел 80 тирәсендә торган. 2020дә 50гә калалар. Әмма ул чакта барлык селәүсеннәр дә исәпкә алынмаган булырга мөмкин дип белгечләр. Быелгы нәтиҗә буенча безнең республикада селәүсеннәр 100гә җиткән. Димәк, 1 ел эчендә 20гә артканнар. Бу күренеш табигатьтәге кайбер уңай үзгәрешләр турында сөйли икән. Что движет зверя к разведению, к перемещению и так далее, это, конечно, наличие корма. Жанварны күчеп йөрергә, үрчергә нәрсә этәре? Әлбәттә, ризык. Селәүсеннәр ак куян, үр куяны, кыр кәҗәсе һәм кошлар белән туклана. Соңгы елларда без бу жанварларның саны артуын күрәбез. Димәк, селәүсеннәргә ризык бар. Ягъни бу очракта табигатьтәге азык чылбыры кагыйдәсе эшли. Бездә куяннар, кыр кәҗәләре, кошлар арткан саен селәүсеннәр дә үрчи. Ризык булгач балаларын ашата алалар, башка урманнардан безгә киләләр. Әмма вазгыятьне даими күзәтеп торырга кирәк икән. Селәүсеннәр кайбер төр җәнлекләрне бөтенләй бетерергә мөмкин. Селәүсен азык эзләгәндә 30 чакрым араны уза ала. Алар урман эчендә көн күрәләр. Татарстанда урманнар күп түгел, территорияның 17% гына. Шуңа кешеләргә ешрак күренәләр. Стало очень много сейчас видеонаблюдений. Замана техникасы да үзенекен итә. Хәзер һәр җирдә камера тора, селәүсеннәр видеоларга ешрак эләгә. Шундый язмалар чыккан саен жанварлар арткан кебек тоела. Селәүсеннәр артудан куркырга кирәкме? Алар нинди очракларда ташланырга мөмкин? Хәзер күпчелекне шул сораулар борчый. Бу җәнлек башка кыргый жанварлар кебек үк кешеләр белән очрашырга яратмый. Үзләре беренче булып ташланмыйлар. Шулай да 2021 елда Кукмара районының Лельвиш авылында дискотекадан кайтып барган егеткә селәүсен ташланган иде. Курткасы калын булу аны саклап калды. Алар битен корбан тоткан чакта шул агачтан, агач капсасыннан ташланып, менә буланнарны шулай тоталар инде алар, менә шул кыр кәҗәләрен, куянны да шулай тотып алалар. Артыннан чабып җирмиләр алар. Мәсәлән, гепард шикелле, башка хайваннар шикелле инде. Кешегә ташланганы мин ишеткән юк. Но куркыткан бар, кешене куркыткан бар, шундый хәбәрләр килә. Очратсагыз да әкрен генә менә буны карап тордым. Машинада утырган кешеләр чыкмыйча, машинадан чыкмыйча, кадрга төшерделәр дә телефонга, тегеләр кирип киткәч урманга, әкрен китеп баралар. Менә шулай әкренләп көтеп торырга кирәк, үзе ташламый бер качанда. Селәүсен республиканың кызыл китабында булмагач, аларны көзен һәм кышын аулыйлар да әле. Әмма гадәттә елга 1 яки 2 генә квота бирелә. Жанварның саны артуы квоталарны арттырырга ярый дигән сүз түгел ди белгечләр. Быел артырга, киләсе елга кисәк кимергә мөмкиннәр. Кыскасы, экологларга алтын урталыкны сакларга кирәк. Илгиз Шакуров, Вадим Илларионов, Владимир Гурьянов, Данил Филатов, Адымнар. Бүгінгі тапшыруыбыз тәмам, бір атнадан шимбе кешінде шырашырбыз, исән сау болығыз.